Мен кыскача менә 91 елны, по-моему, электем инде. Ничегәләр я с улицы попала. Туган телгә эшләмидем, бердән мәктәп белдерү күрдем дә. Казан татар яшьләр көннәре дигәнне бердәмлеккә шалтыраттым. Аннан мине җибәрделәр менә монда Родинага, Рәшит Абдулловка. Шулай иттереп, аннан Наил белән танышып, мин беренче тапкыр ул вакытта белмидем әле туган тел барлыгында, шундый төрле яшьләр оешмасы барлыгын. По-моему, безнең яшьләр оешмасы аерым юк та иде әле. Шул Казаннан кайткач кына без оештык аннарсы. Да. 92 елны аерылдыгыз. Ну, миңа моны нәрсәсе ошады. Беренчедән әйтеп киттеләр инде. Ул нигә шул татар яшьләр көннәренә төрле илләрдән яшьләр җыелганнар иде. Аннар бигрәк тә ошады. Шул чит илләрдән килгән татарлар, татарча сөйләшүләре. Без барабыз монда Самардан килгәннәр мишәрчә, кая урысча, кая татарча сөйләшәбез. Аларның кайберләре чын иттереп, матур иттереп татарча сөйләшә белә иделәр. Икенчесе, беренче мәртәбә диярлек мин Казан татарлары белән күрештем. Аларның сөйләшүләрен без ничек әкрен генә, сузып кына сөйлибез. Алар тиз-тиз сөйләр, мин аңламыйм. Бер-ике сүзләрне аңлыйм да, алар җөмләләрен тәмамлаганнар. Мин кирдән сораша идем. Нәрсә сөйләделәр? Ну, аннатыра бара күнештек инде. Аңлый башладык бер-беребезне. Тагы минем исемдә нәрсә калган? Бу менә чынлап та инде анда шундый Болгарга бару, пароходта барган идек, бигрәк тә ничек болгар бар иде, без күреп калдык. Менә күптән тегенгә беренче ел, 1-2 ел элек мин бардым тагы туганнарым белән Болгарга. Анда бигрәк тә матур айтканнар. Миңа беренче күрүбез хәтеремдә яхшырак калган. И анда инде менә ничек ул булган, тарихи мәчетләр, бөтен урыннары, безгә моны сөйләгәннәре, беренче сулар шул болгар илендә булган. Бер татарлар шул кадәр акыллы булганнар, шул кадәр тырыш булганнар. Шул сөйләүләр бөтенесе дә минем хәтеремдә калдылар инде. Тагы нәрсә әйтеп китәр идем, бездә чынлаптан да күп очрашулар булды татар яшьләре өчен. Вафира Гызатуллина мин элек белә идем, җырларын тыңлый идем, Фәүзия Бәйрәмен ишеткәнем бар иде. Менә алар белән якыннан күрешеп танышкач, аларны тыңлагач инде тагын да менә аларның чыгышлары безгә тәргиш булгандыр инде. Без кайтып менә шулай активно эшләргә тотынгач. Аннарсы дискотекаларда безнең белән Зәйнәп Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов бии биргәннәр исемдә тора. Чынлап да һәр көнне диярлек дискотекалар була иде. Без инде Казанда менә шул лагерьда яшәгәндә рәтләп йокламый идек. Йокласак 2 сәгать итәргәмдер. Дискотекалар бетә, кайтабыз да безнең Булгалда. Безнең Булганда җыйна бетенебез Казан Самара татарлары җыелып, утырып, чәй эчә, тагын сөйләшеп утырабыз. Кичке уеннарга йөридек да. Ну, кызык ниләрне сразу искә төшми, анда бик күп булды. Кызык очрашулар, Батулла. Вот, да, аннарсы менә Зилә Сингатуллиналар, төрле журналистлар белән очрашулар. Хәзерге вакытта күбесе инде бик танылган кешеләр алар. Алар әлбәттә безгә нык тәэсир иттеләр. Алар тоже безнең менә оешырга тәргиш булдылар. И безгә инде шулай берләшергә тәргиш булдылар. Тагы минем нәрсә исемдә бик калган. Вот мин әйттем инде монда Уфадан килгән татар яшьләр оешмалары зур иделәр, Екатеринбургтан килгәннәр, и Самарада. Без моны үч оешма иң зур, иң күп. Самаралар, по-моему, тагын да күбрәк иде да. Без җыйнаурак барган идек. Мәскәү егетләре, кызлар исемдә калган бу хәзерге вакытта так Марат, Анна тагы менә Нина алып бара. Динара. Тоже бит алар ул вакытта. Тогда син 93 елны сөйлисең. Бу икенче ел. Ну, икенче ел. Ну, ярар. Монда сразу Мы не беренче хронологически, общий впечатление. В общем, вот шулай без анда аралашып, танышып, бик күп кешеләр белән хәзердә күрәбез дә чынлап та ну, шатланабыз шул. Без ул очрашуларда булдык, катнаштык. И шуңа күрә инде бездә ну, бигрәк тә анна менә без Самарага кайткач чынлап та бик оештык. Монда туган телгә яшьләр күп килә башлады.
Менимче вот менә шул очрашуудан соң инде. И аны бер ничә елдан соң инде без үзебезнең азатлык оешмасын оештырдык. Менимче менә бу шул Казан татар яшьләре да шул шундый нәтиҗәгә безне китерделәр инде. Так, калганнар нәрсә булса искә төшкәндә башкалар сөйләделәр. Мин берничә моментны просто. Син булган жүз вакытымны 2 минуттан арттырдым. Мен әле бер минут по домам, по школам ходили, собирали подписи, что вот хотим организовать татарскую школу. Пожалуйста, напишите заявление, чтобы ваши дети пошли. Потом, как только узнавали, что вот татарский концерт, там какие-то татарские мероприятия, мы по всему городу развешивали объявления, чтобы больше татар узнавало о проводимых мероприятиях, и больше татар посещали наши мероприятия. Этот же Сабантуй, да, мы первыми там начинали организовывать для татарских детей разные игры, разные вот те праздники, те конкурсы, о которых многие татары уже забыли. А мы начинали, то есть Ренат помнит всегда вот эту борьбу, бул көрәше оештырайды, кимдер баганага менә, кимдер балалар белән уйный. Вот в основном это мы, молодые, это делали. Конечно, там те, кто постарше, у них свои дела были, свои обязанности. Но что вот организовалось? Я считаю, то, что вот организовалось, создалось много татарских организаций, это тоже большой плюс. Что вот отдельно у нас молодежная организация Азатлык организовали, отдельно там другие организации, там областная татарская организация. Потом я помню, мы ездили по области, встречались с татарами. Я вот помню, сама лично в Прибрежный ездила, там рассказывала, что вот у нас как работают в Самаре татары, как молодежь работает, да, по другим городам ездили, и там организовывали татарские общественные организации. В общем, если вспоминать, можно вспомнить очень много дел, которых нужно сказать, что мы работали на одном энтузиазме, никто нам за это не платил. Распространяли книги татарские, да, кассеты, там много, в общем, чего интересного, полезного. С того времени ничего не изменилось.